Bizim hazır şirketlerde çalış, rayla ben de katılıyorum. Bilim ru, orta hem yukarı bilim alganda tutar tilinde faydalı internet resurslarını kullanma durumunda çalış yaşayacak. Rayla ben de ideğiz sizden katılıyoruz. Мин әле йортлаш кына Шалман арыттан мейменем, йортлаш кына Актаныштан. Шуңа күрә Актанышларга кирип бетмимдер, дип ягым Кукмара ягыннан, әти Кукмара ягыннан. 10 яшьтән инде мин мәгариф системасында, әни башлангыч сыйныфлар укытучысы иде, ул башлангыч классларда, беренче классларда, икенче классларда дәрес өй эшләрен тикшергәндә, дәфтәрләрен тикшергәндә, мин аның дәфтәрләрен тикшерергә ярдәм итәем. Анда Әгәр дә 5 булса иде, йолдызчыклар куя тышлыгына дәфтәрнең шулай итеп мин мәгариф системасына кереп китү булды. Белем буенча мин югары белемне алдым Казан дәүләт педагогик университетында, физика һәм информатика укытучысы татар мәктәпләрендә. Менә без инде бик күп чыгышларны карадык, адамнарның чыгышында тагын мин саат 4-тән соң атташтым, алдарак чыгышларын күрмәдем. Әмма дә ким бик күп күргән бар, менә үземнең тәҗрибәне әйтәм, татар авыл мәктәбендә укыдым. Татар телендә югары белем алдым һәм гомумән тормышта югалып калмадым. Бик күп кенә рус төркемнәре безнең татар группасындагы студентлардан эшләрне күчерәләр һәм сорыйлар иде бездән. Шуңа күрә без татар телендә урта белемне, югары белемне алып та беркайчан да югалмадык. Шуңа күрә үз телеңдә белем алырга кирәк. Мин эшләдем авыл мәктәбендә, аннары шәһәрдә 5-нче гимназиядә укыттым, аннары РАНО-да эшләдем. Физика, математика бу юнәлешне курировать иттем, аннары мине Мәгариф министрлыгына алдылар. Мәгариф министрлыгының мәгълүматлаштыру бүлеген җитәкләдем. Аннары инде педагогик университетта эшләдем, аспирантурага кердем, әмма ләкин аларга мөмкинлеге булмады. 2007 елда мына 16 ел элек Белем ру компаниясына нигез салдым. Анда татар мәгарифе өчен бик күп кенә эшләгән хезмәтләребез бар. Һәм инде моннан 10 ел элек 2013 елда татар интернетын үстерү фонды барлыкка килде. Менә шушы ике компанияны җитәклим. Һәм турыдан туры югары белемне бирәм дип саныйм, чөнки Казан дәүләте, Казан дәүләт университеты, Казан федераль университетында элек ВМК дип атала, ул ХАРовМИД дип атала. Высшей математики и информационной технологии. Без меньшинда алгоритмы хам яны программирование нигездерен укытам, югары белем бирәм, һәм инде татар телле студентлар белән татар телендә дә без бөтен процедураларны, функцияларны, программаларны карыйбыз. Шуңа күрә бу дәрәҗәдә дә татар телендә белем бирүдә өлеш кертәм дип саныйм. Әмма ләкин безнең күп эшебез, хезмәтебез ул нигездә өстәмә татар телендә белем бирү, шул урта белемне, башлангыч белемне, югары белемне. Инде белемро дигән чагында сез бу проектны инде күптәннән беләсез. Белемро порталы ул хәзерге вакытта әкренләп проектларны күтәрә үстерә барырга тырышабыз. Сессия регистрациясен алдык. Хәзерге вакытта укытучыларга бу эшләре, ресурслары, хезмәтләре басылган чагында алар шулай электрон матбугатта басылды дигән мөмкинлек алар. Шулай ук Белем академиясына нигез салды лицензия белән, анда шулай өстәмә һәм өстәмә балаларга һәм өлкәннәргә өстәмә белем бирү юнәлешендә шулай ук менә эшлим татар һәм башка шундай менә ашык университет белән без тоже хезмәттәшлек итәсе килә, бик күп кенә башка проектлар белән дә. Шулай ук Белем академиясе менә аннан алдағыны әйтеп китте. Айнар әфәнде техникалары бик күп нигез алып тора, аның теориясы, тызыларын, нелерін ясау аның қар ауыр түгел. Әмма ләкин инде шушы техник бирім негізінде аны сыйфатлы итеп ясап шығу, программалау һәм аны күп қат тестирование, тест үткәреп, тикшереп, түзетіп, ғәмәлгә кертү шактый вакыт ала. Белем академиясе хәзерге вакытта үземә ашамый, ул әзерге вакыт әзер модул системасы белән эшләгән, әмма ләкин бу платформаны үзебез язып чыгасы җирләре шактый күп. Шуңа күрә Белем академиясе кайчан да булса көчле булып эшләп китәр дип ышанып калам. Бу Белемру белән бәйле иде. Бик күп кенә безнең ресурслар эшләнгән, әмма ләкин соңгы вакытта без инде татар интернетын үстерү фонды 10-тәгә якын грант алып, аның 4-тәгенә дә федераль дәрәҗәдә шулай мәгариф белем бирү юнәлешендә эшләр алып барыла. Һәм аның бер зур проект хәзерге вакытта күбрәк шуңа да игътибар бирәбездер, ул белем радиосы дип атала. Белем радиосы балалар һәм яшүсмерләр интернет радиосы. Менә без инде темасы минем
орта һәм югары белем алганда татар телендә файдалы интернет ресурслар куллану безнең балалар мәктәптә генә түгел, гомумән интернет челтәрендә файдалы ресурсларны күп алырга тиеш. Әлбәттә, безнең бик күп кенә видео ресурслар, подкастлар, бик күп кенә ресурслар алар рус һәм башка телләрдә татар телендә сыйфатта подкастлар, татар телендә медиа контентны булдыру, шулай кичкенә балаларга гади мультфильмнардан башлап өлкәннәргә сыйфатлы югары белем дәрәҗәсендә нинди дә булса теләсә кайсы өлкәдә дә безнең нинди дә сорау эзләп керә икән, Яндекстанмы, Гуглдамы, яисә башка эзләү системасындамы, яисә туры керәме, ул әлеге ресурсны татар телендә эзләп таба алса, ул инде димәк бу телнең чынлап та кулланышта икәнен күрә һәм бу телне беркемгә дә башка телгә алыштырмаячак. Мәсәлән, без ресурсларны рус телендә таба алмыйбыз икән, аны бит инглиз телендә табабыз, аеруча программалау өлкәсендә рус телендә мәгълүмат бик әз хәзерге вакытта искерә бара, аның тәрҗемәсе дә эшли. Шуңа күрә кайсы тел актуаль, кайсы тел файдалы, кайсы тел көчле, кайсы тел өстен, балалар, яшьләр шушы телгә өстен бирәләр. Әгәр дә без телнең дәрәҗәсен менә шу интернет киңлектә, медиа киңлектә арттыра алабыз, күбәйтә, ныгыта алабыз икән, ул вакытта инде аның инде кулланучылары да шактый артачак дигән сүз. Менә кыскача гына Белемру порталына әйтеп китәм, монда меңнән артык ресурс порталына яңадан яхшыртырга дигән планнар тора. Безнең бик күп чаралар үткәрелә, конкурслар, конференциялар, Белемру компаниясының конкурсы иде ул, элек хәзер Белем җәүһәрләре дип аталган татнатны үстерү фондының бәйгесе. Без татар телле IT проектлар арасында, ВКонтакте төркемнәре арасында, татарча мобиль кушымталар, татарча порталлар, менә шушы иң яхшы сыйфатлы ресурсларны барлау юнәлешендә эш алып барабыз. Шулай ук хәзерге вакытта төрле конференциялар үткәрә башладык. Тел, җәмгыять һәм мәгълүмати технологияләр дигән икенче Россия күләм фәнни гамәли конференция үткәрде быел. Иҗтимагый палата белән берлектә менә монда бөтен татар айтишникларының, татар мәгарифенең, татар җәмгыяви шундый социаль проектларны эшләүче кешеләрнең шушы конференциябездә катнашуларын теләр идем. Менә безнең арабызда монда Айрат әфәнде Фәзрахманов, Равил әфәнде Закиров, Фәрхәт Фатхуллин белүчеләр шактый, әмма ләкин инде без тагын да киңрәк катлам кешеләрне әлеге конференция күрәсебез килә. Конференция үзенең җыентыклары да чыга. Моннан тыш укытучылар, тәрбиячеләр һәм мәгариф өлкәсе хезмәткәрләре игътибарына без белем альманахы чыгара башладык. Хәзерге вакытта икенче альманах чыга. Альманах дигән чыганда ул аның төгәл чыгу вакыты билгеле түгел дигән сүз, әмма ләкин без инде моны әкренләп квартал саен кертергә җыенабыз. Хәзерге вакытта ISN, ISBN алу эшләре алып барыла. Һәм бу шулай ук мәгариф системасында татар телендә белем бирү юнәлешендә шулай ярдәм булыр дип уйлыйм. Яшьләр арасында безнең бик күп конкурс бар, бик күп укучылар, мәктәп укучылары, студентлар өчен, мәсәлән, Белем радиосы белән берлектә Минем каләмем дигән иҗади конкурс бара. Күңел түреннән дигән конкурс үткәргән иде. Күңелем сәйләннәре менә фонд шулай ук ярдәм итте, таңатырга, популярлаштырырга Алтын хыял дигән балалар бакчасы. Әлеге бакчаның мөдире дә, аның командасы да бик күп татарлар, алар бу юнәлештә бик актив эш алып баралар һәм без бик рәхәтләнеп аларга ярдәм итәбез, таңатырга. Менә икенче тапкырына алар узган ел кыска менә шу Казан шәһәреннән генә үткәрсә, быел инде республика күләмендә түгел, бөтен Идел буе регионнары катнаштылар, Татарстанда да түгел хәтта. Һәм 200-дән артык эш әле түләүле була торып, менә шулай катнашулары бу инде бу проектның үсүен күрсәтә. Менә бу безнең төрле эшчәнлегебез, төрле җыентыклар. Шулай ук медиа ресурсларга килгән чанда Татарстан иллюстрациял энциклопедиясын мультимедиа диск ясап чыктык. Аның зур бик яхшы Россиядә беренче урын алды әлеге энциклопедия үз вакытында. Бик күп кенә дәресләрдә без хәтер дигән шул дискларны кулланалабыз. Мәсәлән, инде безнең Белем академиясе, аның аша безнең 400-дән артык кеше укып чыкты. Күбесе аның грант кысаларында 600-дән артык, гафу итегез, 200 башлангыч мәктәп һәм балалар бакчалары тәрбиячеләрен интерактив тактаулар, интернет технологияләр кулланып, кичкенә балаларга ничек итеп белем бирергә балалар бакчасында менә бу курсны үткәрдек. 400-дән артык безнең бала укып чыкты. Һәм безнең менә шу Белем радиосы дигән идем, менә Түбән команда адымнар мәктәбенә дә фикеремне калдырдым. Без инде Апаста, Мамадышта булдык. Шулай ук хәзерге вакытта Әлмәткә барып кайттык. Менә Түбән командада барып, яшьләргә Белем радиосы белән хезмәттәшлек турында сөйләшүләр алып барасы килә. Безнең инде профессионаллар белән бергә монда
мектеп оқушыларда, мәселен, Валиева Камила Рамилқызы апастан, біздің Алсу Касимова Оршадан, біздің мына бүгін шығыс жасады Алия Мингазова, Алия Минхажи, ол да шулай бізде білім энциклопедиясы үшін бүк-бүк материалдар әзірледі. Орада студентлар бар. Ахмадиева Гүлназ Мәлікқызы қа бірінші курсқа кірді. Әнвер Мұхетдинов, мына бұл балалар қазір уақытта шушы бір ой ішінде ғана мына ярты жыл радиоға емес, 7 айдан артты енді, ярты жылдан біраз артып, қазір уақытта гран-прилар бірінші, екінші орындар алалар. Мына Гүлназ Рашитова татар сөзінде екінші дәреже дипломға лайық болды. Ахмадиева Гүлназ Алсу Касымова гран-при алды жаңа ғана. Яғни біз шушы балаларды, яшьтерді білім радиосы аша тоғандан нығытып, шынықтырып, аларына енді мына шундай дәрежеде өстіруде біздің де үлес келедір деп ұшанып қалам. Біз енді кабинкаға кіріп сөйлеткен шағында мен қат болмаса да кем дегенде 10-15 тапқыр әйттіріп дұрыс сөйлемне дикцияны мына бүтінесін үйрете. Біздің шы ешсімірлер қазір енді жоғары дәреге жеттілер. Білім радиосы деп іздесеңіз бұлардың бүтінесінде сіз көресіз достар, анда айтып тұрмаймын, анда шылай радионы тыңдарға бола, ертеңгі 6-дан кешкі 10-ға қадар бик көп күнә мына оқу сағаты деген жер бар, көңіл қоша деген ертеңгі білім үйі бар, ғойлалар үшін тапшырулар бар. Білім радиосын тыңларға тағдым етем, шында кіргеш ана радиодан да мобилінден да тыңларға бола, мен мобиль қосымтасын іше бітіріп деп ойлаймын. Бик көп күнә яңалықтар, бик көп күнә шәхестерін шақырып, бик көп күнә мәгълүматны біз балаларға еріштіруге тырысамыз, бүтін контактлар бүтінесі де бар. Енді шулай фонд бик көп күнә проектларға ярдәм етем, мәселен, Муса Жәлел Нің мабит дәфтері тоғысыншы шығырлары, текстары, аудиосы бүтінесі профессионал артистар бен яздырып, бұл үшіні қар фондқа сайтына құя біз. Яғни бізге кімдергіне мұражат етсе де, әлдегі проектіні ғамелге ашыруда ердем алып барабыз. Хәм біздің Мәскеуден, Ивановадан, хәм башқа түбәтлерден қатнашушылар бар. Бұларыны қызықтырға, татар тілінде оралашырға, сөйлестіруге нешік бик ауыр деп айтқандары бар. Мәлекен енді шу уақытта 10-тен артық кіші балаларым, менім татар балалар бақшасында жүріп, русша сөйлесуге үйреніп қойған еді, әдеби марафонда қатнашып, бізге еріп, яңадан үйде татарша сөйлесе бастады деген. Шуңа күрә менә қайсы кімдер біздің мында қатнаша, һәм кімдер тыңлай, әдеби марафон проектында қатнашырға шақырыр едім. Менә әдеби марафон білім радиосы біздің телеграмдағы ссылкаларын алырға бола, бұл кадрлар шат барыңызға да ерішер деп ойлаймын. Біздің білім әлімтелер бүтін өсі де бар, презентацияны керек екен берем. Вақытына көп олмадым деп шанып қолам, саат 17:10 ақырысы. Зау рахмет, мені иқтибар бен таңлағаныз үшін сұрауларыз бұса сұрауларға жауап берем. Вақыт білім барда нормал, әрөйл әпенді рахмет дек зұр. Сұраулар болса, әйдегіз бір жүге жетішігіз. Мұнда комментарий болды бік яқшы. Көп қырылы сен системал іш алып барасыз деген. Мен де келішем, шынки контент болдыру да бар. Шулай оқ, стимулаштыру темасына түрлі конкурслар да бар, марафондар да бар. Үстіме ғын айтып кетем, әдәби марафон проекті анда 1200-ге яқын кіші қатнаша. 21-21 апрелді аның 23-ші тапыр өткердік. Хәм біз енді әлеге марафончылар үшін Хравата шындай ойрам чат ясап, ол әлек ВКонтакте дайды, кішілер саны бек көп болғаш оғанда сыймады. Анда 500-гіне шекілі өйде ішер түркем ясесі келмеді. Телеграмда барлыққа келді біздің приват чатлар. Әм біз анда оралашу, яғни анда мақсаты өзіңді яқшыға дәді, татар тәнді китаплар оқуға дәді формулаштыру. Кіші татар тәнді яқшы камил әдәбі тілді сілеші бары тек әдәбиет ны татар әдебиетін оқысағына һәм бұл қойшан ғадетке кірі кемінде 21 күн деп мені шылай біздің аның бүтін қағидаларын әдеби марафон деп бізде сәйіс кіріп кетесіз. Табасыз татар клавиатурасы білен хатасыз түгел матур етіп жазырға керек, оралашырға керек. Әмі ләкин біз бұл әдеби марафонда тұған бір үстеме мүмкіне кірдік. Біз приват чатқа қазір уақытта онлайн қонақлар шақыра бастадық. Біздің қонақта болды Лейла Лиран, ол мыңға жақын кішіге шығыс жасап сөйледі, неше кетіп СММ технологияларына, неше кетіп ВКонтакте да өзінің аккаунтына татар тілінде матур етіп жақсы етіп алып барға. Біздің Айсұлу Ғалиева болды Татарстан кітап нәшірияты. Балалар һәм жасөспірімдер үшін қазір уақытта нендей әдеби кітаптар, нендей әдеби әсерлер бар, нәрсе оқуға тағдым етілді. Һәм біздің мына ертеге тағы бір шығышымыз болар деп ойлаймын. Кімдердің
ədəbiyyat ölkəsində, cəmiyyət ölkəsində, məlumatı texnologiya ölkəsində, татар тілі өсіш ölkəsində шундай файдалы кеңестері бар біздің әдәби марафоншыларымыз үшін. Біз енді шулай ақ әлеге шахыстарына әдәби марафонда күтіп қалабыз. Хәм балалар көбіне біздің әдәби марафон тәмамланы әдәби сабан туы білән. Біздің бірінші ел Орысшада болды, екінші ел Сабада болды. Биыл 11 августта Апас районында өткәрелер деп көтәбіз. Хәм 1-21 июльдә җәй уртасында безнең әдәби марафон була 18 яшькә кадәр балалар өчен. Нигездә шуңа күрә яшьләрне, яшүсмерне, балаларны менә шу әдәби марафонда катнашырга чакырабыз. Чакырабыз һәм инде әдәби сабантуенда көтеп калабыз. Бик зур, бик матур чара. Татарстан язучылар бердәге белән бердәктә, ул хәтта безнең узган ел алган иде президентский фонд культурных инициатив грантын, грант хисабына без бик күп кенә эшләрне башкарып чыга алдык. Һәм инде шушы юнәлештә кем финанс ягына, кем гомумән нинди ярдәм күрсәтә ала, без бу ярдәмне дә кабул итәргә әзер, чөнки ул фонд шушы фонд эшчәнлеге белән алып барыла. Һәм инде безнең республика җитәкчелеге дә зур ярдәм күрсәтә башлады, аларга да зур рәхмәт. Сезне әдәби марафонда һәм гомумән бөтен безнең проектларда көтеп калабыз. Рәхмәт бик зур. Айрат, синең сорау бар дип аңладым. Райл, сен шәхси бәйләме буенча кайсы мәктәпләрдә Казанда ну балалар яхшы татар телен белә, икенче гимназиядән башка һәм алар менә төрле фәннәр буенча инде татар телендә фикер алыша алалар. Безнең 10-нчы татар гимназиясе актив катнашты. Анда шәнки күп нәрсә укытучыларыннан тора, аларның укытучылары бар һәм директорлары. Безнең шулай ук беренче татар гимназиясеннән актив катнашучылар бар, адымнардан катнашучылар бар. Менә шушы эш мәктәп аерып тора дип уйлыйм. Һәм 12-нче кызлар гимназиясеннән шулай бераз бар. Күбрәк безнең авыллардан иң күп, иң актив ул Апас районы Каратун мәктәбе. Анда бөтен мәктәп директоры белән берлектә бөтенесе бергә әдәби марафонда катнашалар. Һәм аларның әле иртәнге заныклары гади занык белән түгел, ә Белем радиосын тыңлаудан башлана хәтта. Иншаллах. Без Шалада Гали Акыш белән берлектә аларның белән хезмәттәш итәбез, Фирдүсә ханым белән. Шулай ук аларның милли мәсьәләләр буенча директор урынбасарлары янына чыгыш ясап сөйләшеп кайттым. Хәзер вакытта хезмәттәшлек турында эш алып барыла, әмма ләкин әле башка гимназиялар, мәктәпләр аның кадәр активлык күрсәтмәй. Рәхмәт. Рәхмәт.